Здравствуйте, можно? Qozondagi tuzilish kerak yaroqlari kibitlarining birsi. Albert G'amarov shunda o'g'ishli. Tabiblarning o'zlari menda keluvi yaxshi bo'ldi ali deydi. Важна она и в работе, и в семье. Вакцина ясату кирәк, бу һәр кешенең социаль җаваплылыгы дип саныйм. Без кешеләр белән күп санлы сатып алучылар белән эшлибез. Үзебез авыру юктырудан да, башкаларга ияртүдән дә. Алла сакласын. Биредә вакцина ясату пункты 2 атналык ачылган. Көненә 50-60 кешегә прививка ясыйлар. После работы, во время перерыва. Нигездә эштән соң киләләр, кички якларда кеше күп була. Ирле хатыннар парлап килә. Кибет хезмәткәрләре тәнәфесләре вакытында да кирип чыга. Казан халкы һәм кунаклары өчен иң җайлы прививка пунктларының берсе менә монда, Башкаланың үзәк универсаль кибетендә. Тимер юл вокзалына якын булу сәбәпле бирегә туристлар да күп килә диләр. Чит илләрдән килүчеләргә ясамасалар да, Россиянең чит төбәкләреннән мөрәҗәгать итүчеләр биредә прививка кадаты ала. Для нас необходимо, чтобы был человек гражданин Российской Федерации. Вакцина ясата алу өчен кешенең Россия гражданине булу кирәк. Әйтик, безгә Краснодар краеннан, Мәскәү һәм Ульяновск өлкәләреннән килүчеләр прививка кадатырга кергәне бар. Бу пунктта көненә 100 кешегә вакцина ясау мөмкинлеге бар. Кызыксынучыларның сорауларына җавап та бирәләр. Шулай да прививка ясатучылар метро станцияләре янында тагын да күбрәк. Монысы яшьлек тукталышы. Бик җайлы, курыкмагыз. Ничего страшного нету. Кичә мин прививканы ясадым да, бүген мужын ирен алып килдем. Хотим в ближайшее время сделать. Вакцина ясатасыбыз килә, тиздән кадатачакбыз. Потому что все-таки время такое, страшно ходить по улице. Чөнки вакыты шундый, урамда йөрергә куркыныч, ясатсак азрак авырыр идек. Удобно, в принципе, недалеко от дома. Идән ерак булмау уңайлы, килдең, ясаттың, мин менә әле хәзер генә килеп бастым. Университеттан куштылар. Университет дигәннән Роспотребнадзор чыннан да Татарстанның 6 югары уку йортына, хезмәткәрләренә һәм студентларына вакцинаны мәҗбүри ясату турында күрсәтмә биргән. Июль башында Казан дәүләт архитектура төзелеш университетында, бу атнада Казан федераль университетында да тиешле карарлар кабул ителгән. Мы получили Без күрсәтмәне алдык һәм бер нигә дә карамастан аны үтәргә тиешбез. Безнең өчен хезмәткәрләрнең дә, студентларның да сәламәтлеге мөһим. Уку укыту барышына зыян килмәячәк. Бүген университетта укучылар да, хезмәткәрләр дә үзләре һәм якыннары өчен куркынычсыз шартлар тудырырга кирәклеген аңлый. Шуңа вакцина ясаталар. КФУ карары белән университет биналары һәм уку корпусларына бары тик тиешле документлар булганда гына кирергә мөмкин. Соңгы тәүлектә Татарстанда 6418 кеше ковидка каршы вакцина ясаткан. Беренче дозаны республикада 750 меңгә якын кеше алган. Бу тиешле күләмнең 40%тан артыгы. Түбән Камада инде коллектив иммунитет халыкның 54%-ында бар. Шәһәрдә 66 мең кеше вакцина ясаткан. Рания Абдрахманова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.